Беренче котлау хаты Илүсә Мүбәрәк кызы Сәрүәровага юллана. Борай районы Каратамак авылында колхозчылар гаиләһендә туып үсеп, хәзерге көндә Өфө калаһында тормыш көтүсе кадерләрдән кадерләсәйбез. Туганыбыз Илүсә Мүбәрәк кызы Сәрүәрова гыйнвар айында күркәм гомер байрамын 65 яшен билдәләнә дип язалар хат авторлары. Һөйүкле кешебезне ошо уңайдан ысын күңелдән котлап китергә ашыгабыз. Безнең әсәйебезнең хезмәт юлы Өфө урамдарында үтте. Ул 40 елга якын троллейбузда водитель булып эшләне. Кадерле кешебез изге күңелле, уңган, сабыр холклы, киң күңелле. Шуңа күрә уны эшендә лә ихтирам итәләр. Вакыт менән исәпләшмәй көсөн, һаулыгын кызганмай эшләне. Һөйүклебез, юбилей менән котлап һиңә иң мөһиме ныклы сәламәтлек, гаилә бәхете, көндәреңдең аязлы кояшлы, төндәреңдең тыныс булуын, бәхетле гомер теләйбез. Туган көндәреңдә хис кызганмай сәстәреңә көмеш һипкәнһең, тормыш кертәләрен еңә 65-кә килеп еткәнһең. Рәхмәт әсәй һиңә, мең рәхмәт. Һин бит һәр сак булдың түдемле. Сәламәт бул, кайгы күрмә, Ходай олылаһын үзеңде. Байрамыңдың матур хатирәһе күңелеңдә калһын уелып. Тәбрикләйбез һине ысын күңелдән, барыбыз да бергә йыелып. Иң изге теләктәр менән кызың Гүзәл Зөлфия, Нижневартовск калаһында яшәүсе агайың Илүс, еңгәң Багизә, Борайда яшәүсе һеңлең Илида, кияүең Рәдүс, кустың Мөдәрис, киленең Гүзәл, Каратамак авылында яшәүсе кустың Илдар, киленең Мөнидә. Хөрмәтле Илүсә Мүбәрәк кызы, безнең иҗади төркемдә якындарыгызның котлау сәламенә ихлас кушыла. Бар ниятләрегез тормышка ашһын, кайгы елдәре кагылмаһын. Һәр аткан таңга куанып, һәр көндә куаныс табып яшәгез. Хәзер яңгыраясак йырда фәкать һезнең өчен. Sen sağ yere değilsen, uyumda da küngelde de yaşı bitsin en iyisen. Tuğan günün beleneni kaderlen berden bere dilimizge teleklerine azın bulsan ömere. Şeşlerine ne dilim senin her vakit yılmayıp yaşayanene. Tuğan günün bileneni kaderlen birden bere dilimizge dileklerine uzun bulsun ömere. Böyle giderge dip susam matur şeşek beyleme. Min yaradan sine eni, kutlu bulsun